ашарга пешерә башлаганчы нәрсә эшләргә кирәк? Иң беренче чиратта аш бүлмәсенә керергә, аннан соң алъяпкычны киергә, аннан соң пешерә башларга. Дуслар, мин инде аш бүлмәсендә, студиябызда дип әйтергә кирәк, алъяпкычымны кидем һәм тәмле көрәш тапшыруын башлап җибәрәм. Мин Булат Бәйрәмов, һәр барчагызга да кайнар сәламнар. Нәрсәдер җитми безнең студиябызда, дөресрәге кемдер җитми. Әлбәттә, безнең кунакларыбыз. Каршы алыгыз, бүгенге кунакларыбыз алар җырчылар. Алар шундый матур итеп җырлап җибәрәләр. Алар спектакльдә дә уйныйлар. Кыскасы артистлар. Казан шәһәр филармониясе артистлары Гөлназ Гафурова һәм Рөстәм Насыйбуллин. Каршы алыгыз. Артистларга гадәттә кул чабалар. Ассаламу алейкум. Саумысыз Рөстәм, саумысыз Гөлназ. Шатбыз сезне күрергә үзебезнең аш бүлмәсендә. Я. Нәрсә белән килдегез? Яхшы кәйф белән. Менә шуны сырысым килгән. Рөстәм, син сөйләшә беләсеңдер бит? Беләм. Болай үзең бик яхшы сөйләшәсең син камера кабызганчы. Димәк, сез шәһәр филармониясына дөресрәге, шулай бит? Казан шәһәр филармониясе артистлары. Артистлар дигәч инде күп кеше уйлый, ашарга пешерә белмиләрдер дип. Пешерә беләсезме? Мин Рөстәмнән сорадым. Беләбез. Минем көн сайын кайбер көнне хатынымның вакыты булмаганда балалар садикка туру белән мин аларга бутка пешереп ашатам. Син бутка? Бала әтисе. Мин уйлаган бер миңгә шундыйдыр дип карап бар икән тагы шундый кешеләр. Гөлназ, без синең пешерә белүендә бер шигем дә юк. Чөнки сине уңган хуҗабикә дигән синең даның инде интернеттан гына түгел, бөтен җирдән дә әлбәттә яңгырап, беленеп күренеп тора. Мин бер шигем дә юк. Шуңа күрә булай. Кагыйдәне баштанлатырга кирәк. Шәп, якынрак килсәгез дә була. Истелгәрәк. Мин айса, теге булай мыйным орта башлый. Кагыйдә шулайрак. Гадәттә безнең элегрәк дип әйтгәндә шарт шундый иде. Тәмле көрәштә сез бер-берегезгә каршы көрәшергә тиеш була идегез. Хәзер кагыйдәләр үзгәрде. Сез бер командада. Монсы бер. Икенчедә кемгә каршы көрәшәсез? Безнең бар телевизион тамашачы. Юк, миңа түгел. Телевизион тамашачыларыбыз безгә рецептлар җибәрәләр. Без сезгә ул рецептны күрсәтмибез. Ләкин шул рецепттан нәрсә дөресрәге аны әзерләр өчен нинди ризыклар, продуктлар дип әйтәбез инде кирәк булачак, яшелчәләр, җиләк-җимешләр, аларның барысын да өстәлгә чыгарып куябыз да. Сез мөгаен моннан шуны әзерләргә кирәктер дип тапшыру барышында бергәләшеп тандем, дуэт буларак әзерлисез. Мин телефондан күрсәтәм сезгә, менә шундый ризык килеп чыгарга тиеш дип чагыштырабыз. Сезнең пешкән ризык белән телефондагысының фото сурәтен, әгәр дә туры килсә, 80-85% якын килсәгез, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан бу Кукмара табасы икегезнең берегезгә бу балалайканы банжоны бүләк итәчәкбез сезгә. Юк икән, таба да монда кала. Юк, аның ризыклары бит шул ризыклар булгач, фотографиядәге ризыклар булгач, ул бит инде уже 80% туры килә дигән сүз булырга тиеш. Юк, Рөстәм, алай түгел. Карарбыз тапшыру ахырында. Иң мөһиме сезгә хәзер бик тәмле итеп ризык пешерергә, күңелле итеп аралашырга. Иң мөһиме тәмле булсын. Менә шундый девиз белән әйдәгез бүгенге көрәшебезне башлап җибәрик. Иң мөһиме тәмле булсын һәм ашарлык булсын. Я! Гөлназ, Рөстәм, Гөлназ. Менә ул ризыклар җыелмасы дип әйтгәндә, менә карап, менә әгәр дә менә монда ни дисәк инде, районнарны сак, менә Биектау районы белән Арча районы булса, менә монда шик булыр иде. Монда бөтен әйбер бармы? Монда күкәйне оныттыгыз, аны оныттыгыз кебек. Шулай менә күрдең, уңган хуҗабикә. Юкмы? Юк, онытылмаган. Онытмаган, ул аны онытмаган. Моның масында ниндидер җимешле, алмалы салаттыр дип уйлыйм инде мин. Шул ук вакытта эремчек белән буталган. Мин беләсезме, менә ул ризыкны мин якын шашамадым, чөнки кайчандыр шундыйрак әйбер пешергәннәре бар. 10нчы ел бит инде безнең тәмле көрәшебезгә 10нчы сезон. Юбилей быелны. Юбилей. Берсендә пешергәннәр, шуңа охшаш бер, мин аны шамалыйм. Ансы хәтта бик җиңел аның. Менә монсы. Менә монсы. Монсы пирогка ашаган нәрсә инде. Гөлназ, син пирог, менә монда камыр килә торган ингредиентлар бар, күкәе дә, мае да бар, уны да бар, шикәре дә бар. Кокос, нәрсәле? Кокосовая стружка? Стружка чыклай инде ул. Рафаэл. Шул нәрсәнең Рафаэл конфетының тышы. Кокос аны. Йомырка май. Моны бүләбез ишебезгә, су ишәбез. Юк, беләсез, монда сезгә бераз гына ярдәмгә килә, менә бу кастрюль, Кукмара кастрюле. Күрәсез, монда Кукмара дип язылган. Вәт.
Алар икесе дә бер нидән. Бер линия. Trend style. Я. Уйларга вакыт Гөлназ. Алай түгел. Башта сез берсен сөйләргә тиешсез. Кайсын сөйләйсез? Монсынмы? Әйдәгез. Нәрсә син кайсын сөйләри? Һәм нәрсә пешерер идең? Әйдә. Нәрсә ашар идең рәсем? Менә моннан нәрсә пешерер булыр тизен әйтеп кара. Мин бу ике районны кушырыйм. Ике ай бик тау белән аршана. Аршана. Әйе. Bir tender izah килеп чыгар идер дип уйлыйм. Так, булай кушыр иде. Ей. Алай ярамый. Мәсәлән, шарлотка, әйме нәрсә баш ватырга? Шу, бу. Мин бик яратам шарлотка. Духовка бар. Безнең бит әле шалтырату мөмкинчелеге бар. Бар, шартлату түгел, Мин хәзер шалтырату мөмкинлеге бар. Уйлап бетерәм, кемгә шалтыратып карыйм икән дип. Гөлназ, син дә уйлый аласың. Менә монда бер ризык әзерләр. Әйдәгез. Моннан камыр ясарга кирәк инде иң беренче. Май, күкәй, йомырка. Камыр ясарга кирәк беренче. Камыр. Шо, Гөлназ? Егетләр, сез сайлагыз, нәрсә Сайлау ашыйсыз түгел, мин без нәрсә? пешерәбез. Юк. Мин бер җиләк ашасам да мин булды риза. Беләсезме, менә хатын кызның гаиләдә ничек бит? Менә шулай. Кухняга керүгә холодильникны ачабыз. Менә холодильникта нәрсә бар, шул әйбердән без пешерәбез ашарга. Шулай бит? Һәм килеп чыга пицца. Һәм килеп чыга берәр нәрсә тәмле әйбер. Шуның өчен монда инде баш ваткычны ватып тормыйбыз. Нәрсә ашыйсың килә, шуны пешерәбез. Алма ашыйсың киләме, җиләк ашыйсың киләме? Бер кайсын сөйләп булды. Җавап. Кайсын сөйләйсез? Монсын, әйдә. Бу сездән җавап кирәк. Юк, мин сойлык бу якны. Монда Син дә бу якны. Булды. Сез бу якны сөйләдегез, нәрсә пешерәсен әлегә билгеләмәдегез. Димәк, без бу ягын хәзер алып куячакбыз. Кемгә дә булса шалтыратасызмы? Шылтыратып карыйкмы? Шалтыратасызмы? Әйтегез. Шалтыратырга кирәк. Әйдә. Шалтыратсагыз, хәзер шалтыратабыз. Әни исемен чек. Резидә. Резидә. Резидә әнием, мин хәзер тәмле карашты. Әйдә, шалтырат, мен хәзер шалтырат. Менә моннан бусын баш катырмай, монсы белән. Башымны катырмай. Менә монсы белән генә, менә монсы белән генә әйтерсең, монда эремчек, он шикәр кымы, бер йомырка май, җиләк. Әнием дип язылган. Әйдә. Әнием кадан сорыйбыз. Ләкин вакыт күп түгел, яме? Монда ярты сәгать. Әни дип сөйләшергә вакыт юк. Тавыклар ашатадыр инде ул. Әни 4. Тавыклар ашатадыр ул. Әни 2. Әни 1. Булды. Рәхмәт. Булды. Рәхмәт. Әни белән булмады? Хәм шалтыратып карыйм. Син хатны шалтыратасызмы? Шалтыратам. Әйдә, шалтырат. Син бу хатны устап пешерчеме? Уста дип әйтерим. Әйтер идем. Ашымлыкта. Кеше алдында уста дип әйтер идем. Ашымлыкта. Күкмара тавалары дигәч, хатын күкмаранымы икән, шуны күрә. Күкмарадамы? Әйдә, шалтырат. Син кемдә язылган ул? Әйтәм. Шунда бу син хатын? Юлия Чикау дип мен раскательно шайтырып нитем, шуңа күрә. Чикау. Беренче тапкыр күрәм. Чикау дип хатын язып куйган. Чикау. Чикау биш. Алтыным, сәлам. Мин тәмле көрәш тапшыруында. Безгә монда синең ярдәм кирәк. Безнең алда продуктлар тораймы менә, ризык. Шуны санап китәм, шуннан безгә пешерә кирәк, нинди дә булса ризык. Синең безнең ярдәм кирәк, синең ярдәм. Сәлам, инде монда. Юлия, исәмсез, мин Булат Бәйрәмов, менә тапшыру бара монда хәзер, безнең съемкалар. Мин аңлатыйм әле. Менә монда бар эремчек, монда син балам әле? Бәләкәй. Бәләкәй. Un, писюк, бер йомырка, май, җиләк, бу ни җиләге? Виктория. Ванилин, күкәй һәм су. Нәрсә әзерләп була? Творожные, шарики. Так, җиләкне кая куябыз? Җиләкне нишәтеп булады? Өстенә куябыз матуритне? Ничек? Өстенә? Әйе. Ясагачтын инде. Творожный шарики. Булды? Яхшы? Бик зур рәхмәт. Давай. Рәхмәт безгә, сен сау. Менә, димәк, творожный шариклар. Шариклар өстенә без җиләк утыртып куябыз, шулаймы? Җиләк утыртып куясың, җиләкне сироп кебек нәрсә ясыйбыз дип уйлыймсың инде. Кирәкме? Өстенә стружка, юкмы? Етмибезме? Тәмле Кирәк булсын. түгел. Ясамыйбызмы? Заннар җиләкләрне кисеп кенә шулай өстенә матур иттереп Әйдә, шулай, әйдә. Ярар, шулай булсын. Шулай булгач, әйдәгез инде. Пешерә башлый. Ничек телисез, шулай эшлибез. Достар, былай иттереп уйладык без. Ниндидер шариклар ясамакчы булалар. Шулай бит инде. Ну, менә хәзер
Үзенең массасын ясагач, карыйбыз инде. Шарик килеп чыга. Әйе. Шарикларды ясарга була. Ясәң инде менә монда бер рәт иттереп, шулай иттереп шул камырны Шарикларсыз гына. Шарикларсыз да була ясарга. Ну, ярар. Мысын сез нәрсә уйлагансыздыр башта әйдәгез теге бер массасын ясагыз инде аның. Шарик ясык мәллә. Белмим. Әйдә, ясыйбыз, турга гына ясыйбыз. Сезгә бит Юля нәрсәдер әйтте. Башладыңызмы? Ярар. Сез башладыңыз, күреп торасыз. Монда сезгә ярдәмгә килергә мөмкин. Әгәр дә сезнең майны өйрәтәсегез килсә, менә шундый кичкенә генә Кукмара күрәсезме? Кукмараның бөтен табаларында, кастрюльләрендә Кукмара дигән фирменный логотип бар аны. Кукмара, made in Россия, made in Кукмара. Димәк, тапшырыбызның генераль спонсоры, генераль партнеры Кукмара металл савыт саба заводы. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Заказ бирәсез интернеттан, игезгә хәтле китереп бирәләр, яисә фирменный кибетләре бар Кукмарада. Бар Казанда 4 кибетләре, аның беренчесе урнашкан Павлюхин урамы 114 адресы буенча, кайсысы сезгә якынрак булыр икән, карап барыгыз, я, менә теге истә калдырып. Икенчесе Рихард Зорга 11 адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, һәм шулай ук Авет үзелеше районында Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Менә бу Кукмара кибетләре киләсез, табалар, кастрюльләр, казаннар, менә Рөстәм бик яратам ди, казанда пешерергә ди. Урамда синең бармы шундый казан? Бар. Кукмара казаны учак белән менә шундый. Әйе, бар. Менә. Аллага. Әкем алырга киңәш итте. Әлбәттә мин. Чөнки без инде күптән эшләйбез Рөстәм белән дә, Гөлназ белән дә күптән танышлар. Çünkü şunday usta pişikçiler gibi tuta silerler, siz Kazan Filarmonisi'nde işleysiz artistler. Bizim jırçı kendi bilem, Gülnaz indi, biz sen ben işe 2000'de işte 4'te koşan. Şul yıllardadır indi. Koşan jırdı başlagan sen birinci jırın çıkkan idi. 16 yaşımdan jırdım sahnege. İndi jır ailesini bizim baş mide çıktı. Uylayım kenen. Min bit seni sağındım. Bu Cemile'nin jırı. Әйе, шулай. At xatır degen нәрсә миндә. Анары Вәли белән бит инде. Вәли белән аннан соң матур дуэт. Никах көне мәхәббәттән айырмасын, Ходаем. Сез Вәли белән инде ничә ел? Шулай 18-19. 19 юктыр әле, ну шул 8-ләр тирәсе. Шуңа әйе шул 15-тән соң узды. Шәһәр филармониясендә кайчан эшли башладың? Хәзер истәм, аһа. Алла. Ничә ел эшлисең шәһәр? Әле инде цифрларын сорыйсың. Син яшемне сорасаң, мин яшемне белмим. Ничә яшен сорамыйм. Менә Зәңгәршәлгә килгәндә 15 елга якын шул Зәңгәршәлдә Мәйсәрә ролен уйнап барам. 15 елга якын? Әйе. Ну димәк син 15 ел эшлисең бит инде анда. Юк, анда беләсезме? Башта сине читтән торып чакырганнар имәлдә. Әйе, әйе. Ярдәм итегез әле безгә Зәңгәршәлләр. Дөресен әйткәндә миңа Вәли әйтә. Гөлназ, син анда эшкә керсәң, шул хәтле анда концертлар, гастрольләр, анда вакытың булмаячак гаиләгә. Диде дә, син аны тыңлап. Мин аны тыңлыйм, бит инде Ирбаш, әлбәттә. Шуның өчен мин чакыру хокукында идем. Кирәк, әйе, контракт белән, әйе. Бүгенге көндә инде мин берничә ел менә Казан шәһәр филармониясе солисты. Так, аңлашылды. Рөстәм Насыйбуллин син. Мин 8 ел булды бу ел эшләгәнемә. Мин инде студент елларыннан Казанга килдем мин 2010 елны. 2010 елдан бирле мин әлеге бүгенге көнгә хәтлек студент. Хаман студент, хаман укыйсың? Хаман укыйм. Хаман җитми әле белем. Ну, гомер буе укырга кирәк инде. Шулай. Артистка гомер буе укырга кирәк. Ну, җырлый беләсең бит син Рөстәм? Җырлый беләм диләр инде. Тавышы бик машина шундай. Микрофонсыз да җырлыйлар хәтләндә. Үземне күргәнем бар. Ишеткәнем бар. Эй, молодец. Я, һәм инде сез сезнең килүнең сәбәбе дип әйтергә кирәк. Зәңгәршәл спектаклендә берегез Булат, берегез Мәйсәрә. Менә син шуны әйтеп уздың бит, син Мәйсәрә 15 ел инде уйныйм дип, шулай бит? Булат, Рөстәм син. Мин аңладым 15 елга, син ничә ел уйныйсың анда? 15 елга якын. 18 елдан бирле уйныйм. 18 елдан бирле син анда Булат. Булат. Адаш. Әйе. Ул идея гомән, ул бит инде кайчан килгән, кемгә килгән? Һәм соңгы вакытта менә 16 ноябрьдә син әле күптән тагын бер булып бездә Камал театрында, шулай бит? Әйе. Шоулап гөрләп, зур аншлаг белән уздырылган спектакль. Һәм анда бераз гына яңа чарак диделәр. Ничегрәк булды ул яңа чарак?
Нәрсә, нинди яңалык кертелде аңа классик зәңгәр шәлдән аермалы буларак. Менә без Камал театрына йөргән, караган, зәңгәр шәлдән нәрсәсе белән аерыла һәм сезнең зәңгәр шәл. Иң беренче ул мюзикл буларак. Җырлы, биюле, сәхнәләштергән спектакль. Ягъни анда диалогларга караганда җыр күбрәк. Юк, җыр күбрәк дип инде язылган җырлары барысы да шунда бар. Шулары бар. Безнең инде менә бу очракта хәзергә куелган спектакль, мюзикл, ул тагын үзенең зур айттык без аны, озын айттык хәзер. Сүзләрен өстәдек, артистлар куштык, безнең анда хәзер Ниләре вакыйгалары шул ук вакыттагымы, әллә заманчамы? Әйтик, хәзерге көнме яисә элеккеге шул ук вакытлармы инде? Юк, элеккеге вакыт инде. Шул ук элеккеге. Аңлашылды. Хәзрәтләр шулай ганда. Хәзрәтләр барысы да. Безнең анда артистлар кушылды. Абыстайларыбыз безнең Фәридә Алсу дуэты, аннары Марина Карпова, Ләйсән Мәхмүтова, безнең муллабыз Фердинанд Фәтхи тарафыннан калгансыз. Аннары безнең анда шулай Гөлшат Имамиева, Эльвира Хайруллина, Айдар Габдинов. Айдар Габдинов һәм инде безнең Казан бию ансамбле матур иттереп спектакльдә матур иттереп бийләр. Калыша бер сорау. Моны бит нихәсез шулай дип әйткәч, карыйсы киләчәк, күрәсе киләчәк бу спектакльне. Бер сезонда ничә тапкыр булачак, ничә тапкыр куелачак? Менә мин дә качан барып күрә аламан менә. Без Апаста булып кайттык. Без бит инде Казанда гына түгел. Состав беләнме? Без Апаста, Ульяновск, аннары башка төбәкләргә дә Астраханьга кадәр барганыбыз бар. Мәскәүгә хәтле барып җитә алдыгызмы? Мәскәүдә дә булганыбыз бар зәңгәр шәл белән. Мин ул вакытта юк булган. Син вакытта булмагансың әле. Ул вакытта Рөстәм Асаев белән уйнадык. Рөстәм Асаев безнең Булатны уйнады. Бездә шулай инде, Рөстәмнәрдән Рөстәмнәр күчеп бара бу. Роли шулаймы? Я. Юк, алдагы көндә безнең концертлар барыбер килеп чыгып тора бит инде ул. Без безнең сайтыбыз бар, безнең Казан шәһәр филармониясенең, безнең бөтен афишаларыбыз шул сайтта чыгып бара, вакыты, көне, кая буласы, шуннан тамашачылар, мәсәлән, карап киләләр инде безнең концертларыбызга. Димәк, әгәр дә зәңгәр шәлнең качан булуын теләсәгез, белергә теләсәгез, сайтларына кирип карасмын сәбәп. Икенче бу бердән бер спектакльме сезнең менә мюзикл сез башкара торган? Тагын бармы нәрсәләр бар? Юк, безнең Казан шәһәр филармониясендә олылар өчен, балалар өчен бик күп проектлар бар. Һәм инде балаларга килгәндә артистлар, биючеләр катнашында, оркестрыбыз бар безнең. Үзегезне филармония. Казан Нуры оркестры. Асын беләбез. Расим Ильясов җитәкчелегендә. Ильясов җитәкчелегендә. Һәм инде менә бу көннәрдә генә безнең оркестрга оештырылган урысча инде аның концертның исеме «Песня из кинофильмов» дигән концерт узып китте. Бик матур гына кабул иттеләр. Шулай менә Золушка спектаклен ничәгә Көл сулумы? Көл сулу, көл сулу спектаклен балалар өчен, ансы балалар өчен, аннары яңа елга багышланган безнең спектакльләр балалар өчен бик күп матур уза инде. Һәм инде үзебезнең солянкалар, үзебезнең шәхсән концертларыбыз куелып бара. Безнең Казан шәһәр филармония артистлары белән Катсе Чулпанда. Менә бит. Яңа бина. Бигрәк тә яңа бина, мин анда күнә булдым. Бик матур, бик заманча. Анда ул экраннарда ремонтасын монда яңартылган. Милли ремонтлар эшләнгән, нык матур. Бигрәк тә Гөлназарга да ерак түгел анда җиргә. Якын. Безнең нинди кабыз җибәреп була микән? Димәк, бетерәбез. Без моны духовкага салабыз бу чакта. Бу әлемчик булгач инде бик озак пешмәй, мин уйлыйм бер 15-20 минут. Сез беләсезме, менә бу савыт шулай Кукмараныкы. Беләм, монда бөтен әйбер. Бөтен нәрсә Кукмараныкы. Бөтен әйбер Кукмараныкы. Монда духовка атырга була. Җәмәгать. Булар кирәк булмады инде сезгә. Инде булай да әйтеп карыйсыз, төгеләй дә әйтеп карыйсыз. Монысы да кирәк була, монысы да юк. Үзебез Юк, безгә кирәк булмады. Без Рөстәмнең хатыны Юлия әйткәнчә эшлибез, әйме Рөстәм? Ау сезгә шариклар дигән иде. Ну бу безнең ни алкалар була инде, хоккей алкалары. Шайба. Алкалар була, хоккей. Өстендә җиләк булачак. Җиләкне бөтен тотмаячаксыз монда соң. Алай да утыртып куябыз, кисеп тә куябыз.
Söyler, baş üstü, baş üstü. Ең мөһиме тәмле Sizning şabısın. булсын. Калганы инде формасы, Sulay, ниясы. atabar. Bizim o'zimizdan da ortmayol. Yarar bizga qolsin. Yarar. Mesela shulay bo'lsin. Demak, spektakl turida endi biz siylashdik. G'oyalar turida, hali men bilaman endi. Sening albatta valingni bilamiz. Jirshi ekaningni bilamiz. Tuzilishda ishlaganingni bilamiz. Motor yashaganingni ko'rib turamiz. Rustam film turida ozroq bilamiz albatta. Xotining yo'li ekaningni angladik. Ko'p maralanib. 3-chi bola tug'aning to'g'rimi, sen ko'pdan tug'ilgan? Yash yarim bo'ldi. Yash yarim. Kiytali mana aligina tug'an edi. Vaqt shulay tez o'zi. Ayni qo'shong'ina. Ikkinchi o'rtanchi malayim ketdi sadikka bu yil, Allohga shukr. Allosa qiz Amira ansi da sadikda yuri. Tag'in birer yildan so'ng maktabga beramiz deb turamiz. Uni yashatolmay berma maktabga, sadikda xatira. Bik ko'ngilli yashab yotamiz, shu ayttirib paturg'ina. Yarar. Hali o'zining sonli konsertlarida qo'yganmi sen uni? Sonli konsertlarga bizning har bir tilagan artistlarimizga shunday mumkinchilik bor. Kunini so'ylab, mana men konsertimni qo'yam deb olamiz. Ishlaymiz u konsert ustida. Tilasak endi bizning orkestrimiz bor, tilasak bizning biyishlarimiz bor. Shunga ko'ra bizning konsertlar bek moshni ham ko'lamli kishi bilan o'tadi. Qarala, mening bu so'zlardan so'ng shahar filarmoniyasina ishga kirasi kelib ketdi. Menda o'zimning orkestrim bor edi, Bibu kollektivi. Zal o'zingniki, shabbi. U yoqda. Alhamdulillah. U bino illegal repetitsiya zallari azidi endi hozirgi kunda endi yo'qdi. Жылы repetitsiya zallarimiz bor. Raspevательный instrumentlarimiz bor, butun bir bor, butun mumkinchiliklar bor. Mana, bir narsa aytasiz kelgan, tamommi? Bizning hozir erkinroq, shulay bizning mana binobuz Prospekt Победы урамында o'rnashgan. Balki ko'plaringiz hali bilmay, u mana metro Prospekt Победы yonida. Shundan da unda bizning artistlardan, orkestrdan, biyishlardan tish bor bolalar filarmoniyasi. Shunda bizning bolalar yerilar xoreografiyaga. Yaqinda biylar edi, ular bolalar. Ham endi bugungi kunda men bolalar Qozon shahar bolalar ansamblining yetakchisi. Bolalarimizni bizga keltirib endi biz ularni So'ng men bolalarni olib kelmaysan, to'xta, men kishisini 4 yosh bo'lib olib kelsam bo'ladimi endi 4 yoshda? Kelagiz instrumentlarda o'ynalar, biyugada 6 yoshdan olamiz. Tamam, 1-2 yil vaqt bor ekan. Yo'q, bo'ldi. Endi bizning remontdan so'ng Oshirg'ash Ulpan zalini keldi prezidentimiz Rustam Nurg'aliyevich, ham u aytdi. Bu zal birda tik turga tegishli tugul, bunda endi tegi to'tarcha aytganda mash kelib, biz qo'ynarga tegishli deb aytib ketgan edi. Shunga ko'ra biz bugungi kunda san'at bilan qo'ynab yotamiz shu. Ham endi shundan da bugun mana bizning Chulpan Zakirova yetakchiligida bizning turmush qo'ynay, bizning sahna turmushi unda qo'ynab boradi. Shu necha qo'ynag'anini ko'rasiz kelsa, jamoat, rahim etingiz, ularning konsertlarına, tomoshalarına, spektakllarına, bütün raspисанияларда bor deydilar saytlarimda. Shulay bit? Shulay. Ders aytdimi? Shulay. Biz endi uzatabız, haliga mana shunday narsalar kelib chiqdi. Mana shunday halqalar. Yuliya, sen aytgancha bo'ldi bu. Sen shor degan informatsiyadan, yarar. Nechik barcha necha minutga solamiz, uzatabız? 20 maksimum. Qarab turamiz endi. Yo'q, 15 minut yetar deb o'ylayman. Ayda. Sen 20-15 yarar. Ayda, bo'lsin. 18 minutda bu hozir bo'lacak. Do'stlar, biz haliga bo'y birini uzatganda duxovkaga siz reklama qaraytirsiz, tamli kirishdi. Do'stlar, TMTV telekanalida tamli kirash topshirdi. Va meta bizda qonaqda bugun Gulnaz G'afurova va Amir Rustam Nasibulin. Nasadir Erimshikdan bunday halqalar, Ruschasi shayba deydilar. Lekin u halqalar hali mana jilaklarida shu shulay. Ularning hali ishi tamom tugul. Ni uchun? Chunki ular ustine motorlaytib, jilaklar qo'yib tizib chiqamiz. Deydilar. Siz to'xtab. Siz Maysara? Men Maysara. Maysara jurlog'iz bo'lish. Ayriz zangar shafqatdan bilashmoqda bir necha jir. Eng birinchi Maysara jiri. Bir kuplet. Skripkam yo'q o'ynarim. Anda sizga skripka nima anda? Orkestr. Orkestr. Qozon nuri. Kirpikeyler qo'g'ib, oy sarg'aydim, seni
zəngər şəl ütkən ömür bigərək jäl. Qadərli tamaşaçılarımız, sizni 9 dekabrda bizning Şulpan Mədəniyyət üzərində kütüb qalabız saat 19-da. Rəhim etiniz. Şunlar artist, sinəmdən şunday reklam oldu, görəsizmi? Siz miyə qaldıq? Həm indi bizning Rüstəm Bulat rolunda, men Meysara rolunda sizni kütüb qalabız. Min tamaşaçı rolunda müğayyin bəlkім bolur mənəndə. Yallah versə. Minde bulan, minde şaxtadan qoytub жетем. Qoytub жетесіз шаxtadan xaman yerесіз. Şaxtadan qoytan Bulat işten. 2 yıl vaqt ötə. Ақша көбейді сені? Qoytub kiruga indi şəl tutub. Ақшалар bilen. Kun kurtkalar. Жырлап жибәрә. Дусларым, қаңғырып қайттым. Дусларым, ерак илләрдән. Шахтерлар, батыр егетләр. Дусларım сәлем әйттеләр. Матур кызларга, якын дусларга. Синдә кыдаша, өлешсіз қалыма. Анда юк урак, анда юк сабан. Анда икмәкне алалар satıp. Eşçiler sanın, номерлар тағып, меңәрләп кенә саныйлар анда. Булат қайтқан, бөлек алып қайтқан. Тарадан. Сиңа да, миңа да. Әзір түгіл мен, янмайым анда. Yok, әлеге янып жетмеген. Әлеге 3 минут қалған тағын. Миңа болашақ бойы жырларлар бұл жырын мен қайын екенін де білмейдірем. Ол бар. Көрген сайын мені, Болат қайтқан. Біздің көрші Хасан баба марқұм ол бейік отан соғысына қатнашқан. Бөлек алып қайтқан деп, гіл көрген мені жыр дедір енді. Мен аны қайын екенін білмейдірем. Әлі болашақта бейдім. Ләкин мен айтам, ең біріншімен сіңіп қалды бұл жыр. Аннан соңра мен аны қара, зәңгершілге бардым. Бір қойған екен. Legendar spektakl. Так, Көтәбіз пішкенді, көтәбіз қаминді матур етіріп, біз аны бездейбіз. Елегіз болшы қара мына мұны көрген шені. Bir ne isket işte. Bizim tavşırımızda bu yılda 10. sezonda onun alqaları var şimdi. Şimdi jilekli alqaları var mı? Şimdi personajımız var. Jilek Qışıtqanova degan. Hem jilek Apaq Qışıtqanova kengashlari təmli kurashni qarovchilar için. Jilek Apaqqa bek zo'r rahmat kengashlari için. Biz endi davom etamiz təmli kurashimizni. Rustam bilan Gulnozning mana bu rizqlari pishib chiqdi. Təmli alqalar. İsmini anlamadım çeykəni. İs ketkiş təmli. İsi mənə şunaqda, isi. İsi ansı şunaq taşlay. Var bizmi? Eğlendirib var bizmi? Pişkan mı ekan? Pişkan. Ooo, qani nima motor bo'lib pishgan, ha? Biz uni ham motor etamiz. Ishlatamiz. Bunda moyli bizmi? Ajilakni ichib qo'yamiz. Hozir anlatamiz. Ha? Boshdan adarakkan moyli. Ha, to'xta, bunda qoldirib aytalim mana bu. Kokos. Ansini ishlatamiz Gulnoz. Üstüne sibamiz. Ana üstüne hazır sibamiz. Hamda jilaklar bilan motor etib tizib qo'yamiz. Buna bit nishik rahat. Xotin qiz motorigini ashlaytirib yilmayib bosib turib, yigitlar ishlaytiradi. Albatta. Gulnoz, sen bizga jırlab o'tirsang da bo'ladi. Biz qo'shiq to'g'ri ko'pmi jırlasangiz da bizim shunday topshiramiz. Biz bit muzikal telekanalda. Aytam nima qilay, qara. Motor bitna shulay. Eda tag'in. Ha, bularni yo'q, men yopib qo'ytam. Yo'q. Yo'q, biz senga qoldiramiz, bitinisin. Albatta, albatta. Tak. Bunun Siymi bit talinkaga siymay. Siyasiyam. Yana shu motor etib qo'ymoqchi edim. Siyami ta'mirsi? Misli shinnab da ortiq. Qaralik, sizarasanmi misli? Qoldirmadilar senda. Bu mentingda tugarak forma yarar. Bo'ldi. Hozir qoraysim kelinchi ishlar ekan jilakni. Moyladık. Jilaklar. Ha, ama siz sevasizmi boshda? Ansini jilak isnami? Anlar sevamiz. Jilaklarni Tak, yartılay da, sen yartılay qo'y, men mana bulay itib qo'yayım, motor ettirib, yana. Yarar endi. Rijaldimda 2 usul var edi. Qarasinikida motor. 2 usul var edi, no.
Бұлай еткенде қолға алғанда жиләге түсіп кетерге мүмкін бит аның, айма? Шулай ма? Төшме. Yok, қолдарының түсіп кетерге мүмкін бай, қарайға. Біраз сілкініп ал. Бар еді ысылы түсіп кетмей тұрған. Ну, өнә керек, қоясың өнәләрігіз yok бит. Кіне біледі шасам қадала бит ол? Yok инде теге зубочистканы. Зубочистка оларға керек. Так. Қара, ерек формасы шықты, мінем мотор. Ерек ясын бит инде. Так. Міне бите. Сен бит не білесің, Рустам, қатын қыз жоқтан да нәрсе ясай алады. Үш ебір. Прическа, салат, хам скандал. Хәмнәр лайттырып, мотор иттіріп. Біз шушы... Жоқ, мотор келіп шықлы. Сен қара, шынапта міне мұны... Яуақ қаралар, яуақ Лайттырып, Рустам. Яуақ қарлар, İtalyan ismi әлі ол яра мыдыр енді? Жоқ, яғылышама. Ол не ол? Түрік. Түрік. Нұсыр етмі әлі ол? Кімдер? Бұсын енді мотор бет. Тансы бейм ме? Сонда бик мотор келіп шықты, міне. Ең мүхімі тәмілі болсын. Біз дегустация барысына соңырақ қасарбыз, еме дегустация біраз ғана соңырақ. Ойынның есімі ойлап біл деп атала. Біздің ойынымыздың есімі еттімейді ойлап біл деп атала. Мен сізге қазір айтам бір түрде ризықның есімін. Ол бірәр елнікі, бірәр милләтнікі боларға мүмкін. Сіз башта айтып қарайсыз, шул милләт болғай бұл, шул яқларын шул елнікі deyip еме. Аннан соң еді, аныңа составынан нәсәрі кірі, шуны айтып бере алсағыз, бик яқшы болады. Қар қалда фаразласағыз да бұл теге. Белге қоя тұрған ойын түгіл. Мәсәлән, біріншісі фарлыс. Фарлыс деген елер. Бар фарс деген сөз еме фарс. Бар фарлыс. Ол ризықның есімі мысын енді? Ризықның есімі. Нәрсе деп ойлайсың? Фарлыс нәрсе ол? Нәрсе кіре анда, ингредиент Жоқ, нәрсе деп ойлайсың? Фарлыс. Ненде елінекі айда? Мен айдышықтыр балық кебек яңғыр Жоқ, енді. фарлыс мı? Фарлс. Абылай бұл санчы керек ме? Фарлс. Ненде елінекі, ну? Фарлс. Англиядыр енді. Ну, бик яқын, Англия кімнің теге? Америка мәлі? Жоқ, Англияның да теге. Франция енді. Англияның да, аларының составында деп айтайық. Ана жинатағы елі, нәрсе болар едім да фарлс. Great Britainға кірелер алар. Кімдер енді Great Britain, ну? Шотландия? Ирландия. Ирландия. Қыны яқын, білді мұна Ирландия. Мәселе білесіз, ол бик ғади нәрсе. Сухарий? Бик яқын. Бик яқын. Сухарий білен әсә шынды сарымсақ. Ипи білен сырдыр енді. Ол просто ипей. Шылай ма? Әйе. Білесің, мұнда теге ұн, кефир, сода, біраз разырық етілі салар да, мәне шынды икмәк келіп шығамын. Мәне шынды рақ. Бұл енді біздің қимақ. Қатқан қимақ. Қимақ дейсен де бұла, әйе, шо дейсен де бұла. Кеттік. İmam bayaldı. Бұнсы түріклеріне кәдір. Үзбек. Дұрыс, жоқ түрік міне. Туп-тура дейді міне. Міне. İmam bayaldı. İmam bayaldı деген, а? İt bilendir indi bu. Türkler it yarattılar alalım bütün rızıkları. Dik yarattılar da конечно, lakin İt yok. Әлі иттен тыш нәрсе яраталар. Балы әйбір. Yok, bal әйбір түгел. Bu yeşilçeler bilen, o yeşilçeler. Salat bulayın indidir. Шуңа ұқшағанырақ. Әйе. Нәрсе сертара, міне алар. Нәрсе аларда һәр вақыт бар, нәрсе піші аларда, yeşilçelerden. Алараны қыздырып та берелер. Помидор, Помидор, қыздырған. Помидор, анасын міне шындай. Сыр білән бекенде. Баклажан. Міне. Шышым әлі? Әйе. Мұнда қысқасы, бұл енді ял итерге баклажан, помидор, татлы бұрыш дер бетінде, суған, томатный паста, кунжут, тұз, бұрыш, біраз ғана шекер, шыларны қыздырып аларда, бұлғаталарда, мына шындай ризық келіп шыға. İkinci tapır kilgeç pişirep zala bir İmam bayaldı деген. Kеттік алға таба. Әне бітелі, бек яқшы барасы байыз. Нәрселер бар. Ай. Шырт бірет. Şört bilet. Сіз аны бүгін айтқан егіз есімі? Французлардыр енді. Франция, yok mu? Yok. Жоқ, шырт бірет. Жоқ, айтмады егіз етмеді. Шырт бірет. Breakfast, неймәлі? Англия мәлі? Шырт бірет. Англия мәлі? Yok. Шотландия? Әйе, Шо молодец. яқлар енді. Шотландия. Шырт бірет. Bize tege Бред, бит нәрсеге шағын, бред. Йо, бред. Bilet bit Ну, бред, брут. Бред. Бред.
Yok, Breton, no. Biz İtalyanca okuduk şu. Şimdi Nimişçe, İngilizce de İyi bir şey okumadık. Nimişçe, no, bread. Biz, Butterbrot. Sen konservatuarın Butterbrot, butterbrot. Ну şu Nerse, indi, nerse. Butterbrot'ta Şotlandiya'ydı. nerse. Bu ipi Kalbasa. de. İndi, şol indi. Salami. Bunda yok indi, men ben butterbrot maydım. Bread'den aytara keregi. Demek ipi, ekmek. Ya. Qata ekmek. Kalkın ipi. Tağın ipi gene öyle bu. Bunu üstünden bir Mana mene почти mena bunday bir. Lekin irmishak yo'q. Nega ipi bo'laymiz, значит? tishi ipi. Ne indi? Kekstir indi birer. Pishinyushka. Pеченье. Bek tatlı, ballı, şeker kullanıp pişiradigan bek papa bo'lmagan. Mana shunday ta'minot pishinyushkada. Mana. Bu bizning ne песочное печенье indi. Şu Ey, aşağı mana alarda da şu lokma. Şekerli. Shirt. Şırt. Şeker tügülmüş son. Short. Şeker degen tügülmü? Ya, şeker ul sugar bo'lar edi. Sugar. Tak. O, Patsavuropita. Kuantal bitiresin Simona. Mana o'zim de shok qalinda qo'yan topdim ekan men xat berlarni. Bu indi birer Patsavuropita. Braziliya nersedir şu yaklar indi. İspanya. Ne yaqin sen bir yaqin. İspanya. Shunday bek motor ilinadi. Voy, anda borasi Gretsiya. keladi. Mana Oh! qo'ya ikkinchi topqirini. Geografiyadan 5liga berdim ekzamen. Shulaymi ne? Ey, Sezilib turadi. Nereden verdi? Gretsiya. Geografiyadan. Gretsiya kuxnyasidan Anda salat indi birer şimdi. Sır bilan Греческий tügü. salat. Men, kstати, Gretsiyaga bir taqir bordik, biz borib qoldik. Bir nega kirdik, ekskursiyaga ketgan edik. Ekskursiyadan qaytishlik kirdik, bir taverna kebek narsaga endi, tog'lardan ajraysiz shuni tav. Anda tutilgan avtobuslar, anda berdik rizqqa endi zakaz. Qilib qo'ygali mana bunda bo'lib turib, hozir zakaz berdik. Anda necha ekanimi? Pishiralar zo'rnishda. O'tin yog'ib, Ko'p rizq. tumalab pishiradilar. Mana rizqlar ko'p, rizqlar tumalab pishiradi. Ishga to'g'ib qolar, vaqtin bilib qaramaydi, soatlardan çok. Ondan sonra pishiradi, bunday bor-ku bizlar shulmaklar. Shu shulmaklarda pishirgan kebek olib kelar, sizga qo'yarlar, pum. Как из камня Temlim печи. Yemesem bularım, temlim. Mana. Mana shuni yaptım, mana anda endi Zurladılar anda sizni. yo'q, zo'rlar to'l. Aqsha to'lasang zo'rlaylar. Beyasi de heybetkin eydi. No. Temli deydi. Ben Allah aşımda birler var iken metin. Mana bizde bitne oldu ustuk biz bala şaqta bitne gül mişlerde risklar pişirdik atnaga bir. Şuyun. Yemine şu yunlarda bir şeyler. Tak şu yunlar Kukmar'da da var cemaat. Kukmar mı tarafı sabanda? Şu yun soğut sabalarda. Kuk. Gittik algata bak. Nerse? Buldu indi bu? Bu brendi şunda tüp pişte pişire tırgan şuyunda Berengi bilen it it. mekaninde. Şu yunlu soğutta munda itsizgine pişirtiren buna munday rizq. Men çıktı bitirge de bilmem. Mannayı da var, kamır rizqi, yumurqa, şeker, Vallahi bir indi. masalar da şol duxovkaga tığıp. Kebistege şop duran şu. Yo'q, kabisa tugul. Isigizga qoldimi? Ismi nechik bo'ldi? Fort. No, ismi nechiki? O'zimda esa qoldi. Poçi italyan Patsavuropita. Ha, poy. Patsavuropita. Yasınlısa. Seni bu izledin indi Simona. Ey, yo'qlamış ya. Kebbe degan rizq. Kebe? Kebiste degan söz indi o. Ey. Kebistesi var mı? Bek yaqin, yo'q, конечно, u yaqin. Kebbe, men mana kebabga o'xshatgan edim. Ayakları tügüldür indi. Ansın. Kebabga o'xshagan. Şagan Batı indi. Özbekistan indi bu. Uygurlar. G'arab. Uyg'ur deganda bulgur degan rizqi bor. Bunda qisqasi olalar it, bulgur, gumba. It masalan 500 gram bo'lsa, bulgur 200 gram, gumba 300 gram, sır 250 gram. Necha tarda bilasiz bularni? Pişirerlerini birge. Bulg'otalar da. Kebbe. Nasiyasilarni? Öyle kebap kabul indi. Kebbe, kebbe yasılar da kelib chiqa. Shunday Berengi. Moyda degan Berengi. moyda bu To'qliqli. nuqtuqliqli, ham moyli. Tabii jırni deydilar bitar. Mana shunday rizq kelisham. Mana. Etlit kilip çıktı. Bu yumrakat itler indi. Tak bitgandir bitindi bu. Tarşak yukmallan da beliştir. Nersedir kitip taraf. Aya tuta ha. Tag'in birini o'ylab chiqaram sizning uchun. Hozir birinchi tak.
Tıkmaş. Так. Bizden Ta Big Mac ansı nerse? Tabii mek ol berenge bilen şunday ne? Jeyme. Jeymeyin de Adam yapıyorum. neseri misin? Şenge. Şengesi Şulay. eyver tör şulay yok. Şılayak. Nişik? Berenge bilen. Ha? Berenge şengesi diler. Yakmış. Berenge tekesi. Yakmış. Berenge tekesi berenge bilen. Şunda jeyme. Tekesiz narsa. tekesiz. İçsiz güne. İçsiz güne. Yarar, qarağız. Bu birimde indi artda kaldı. Degustasiya vaqti jetdi. Bana isim bildiğin Biz baştan. mana isim birga, ya siz isim Bu- o'ylab topasiz. Jilekli olqalar. Jilekli halqalar. Bi? Jilekli halqalar. Bilishasizmi? Men Riza irkishi. İlk aytdi bitta ya. Mana- Jilekli halqalarimiz hozir degustasiyasiz. Ya, sizga qiziqtir narsa kelib chiqargan teshishlar bit. Elbette kızık indi. Gülnaz ne vaqtında, kengashgan vaqtda nesidir aytib uzdi shularaq mana. Sening Yulyanda aytdi bit, shar formasida. Shar, mekan malades. Rahmat demiş sizga yordam etarga tirishganim biroz mana. Turli Men o'ylar bo'ldi. chamalagan emas, turli o'ylar bo'lgan bunda. Balki Agar- jilagida ishda qolirga tiyish Mana bo'lgandir. qarag'iz. Ayy. Mana shunday narsa kelib chiqargan tiyish. Rafael deb etken egin ne? Ha? Rafaela? Şuna şoğan bitin. Rafaela tug'al. Ayy. Nasıl tug'al qo'yalo. Mana. Jilak bunun ishinde. Ishinde. İşinde. Şaf olmasın. To'xtag'iz, hali tag'im seydim. Mana Jilak. qiziq, u bir sırada anishin kastru nishin suv. Ayy. Suvni qo'y. Suvni ishariga beradi. Ne ishin? Shunda solib Sirop. suvda qaynatib olarga edi. Jilak neymi? Nima shu? Yo'q, mana shu sharlarni. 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 Hatta Seryozni? mayda to'la suv ishinde. Duxovkaga U da o'zina ko'ra bilmini. pipishni bo'ladi, pipishniroq. Pipi. Ne qiziq bo'ldi hali bu bizga. Hem ondan so'ng anlaşıqqaş, shivarg'ash pishgan, shu avlarga kerak bo'ladi. Retseptini kutamiz. Men retseptni aytdim bitni bunda. Ha, sen aytding, Bunda siz yo'q qolgan birlarini dirishladingiz barisida qo'shib, ansa diris bo'ldi. Suvda qaynatamiz. Duxovkada pishirmaymiz. Shulay bit. Yo'q, ay bunda kastruldagina qaynatamiz. Bizning ayrim retsept bo'lib chiqdi endi bu. Sizning ayrim retsept. Ne jilak Jilakli qaynatasin olqa, deb sezindim endi. No nishigit turib ne? Shulay Ne bo'lgach, qiziq bo'ldi hali bu. ko'kmari tabasi bunda qoladi. Olaysa bersam sug'ishib bitarigiz. Men olib qaytaman. Yo'q yo'q. Olib qaytmaysiz birigizda. Bunda qoladi. Tag'in kelasigiz bo'lashaq. Bizda tega har vaqt aytadilar. Mana siz artistlarga bulashasiz deb. Yo'q, demayman. Bilsalar bilar, bilmasalar yo'q. Bor shunday shiroqlar qiyg'atib turib yedirgan vaqtlarda bo'ladi. Bu sizga birim men aytsam og'ir edi. Lekin siz aytgan bit yaqin. Atiga retseptni bilasizmi nechigi? Ansini aytmayman. Aydagiz. Boshqalarga qoldirasiz. Voy, inshaalloh shunday. Muhimi ta'mli bo'lsin. Mana shu deb aytdingiz biz qo'shnidan boshlarga ekan. Bilsam olay. Ila boshqa jilagini ayirmoqchi qil. Oshamiz diktir. Jilagi pishgan. Hozir ayam. Hal şey qo'yam. Hamda Ketdim şey ishirga. Hatta pishib chiqqan. Gülnaz, kerak-ku. Sheyni qobizdim yigitlar. Abo, to'xtag'iz endi sheyni Nima? kutdingiz. To'xta. qo'ynagan shu bita. Pishgan, ta'mli bo'lgan. Ansa ta'mli uchun, pishgani uchun, haliga rizq uchun bishla. Shay kerakmi? Shay kerak. Yetib bitirishdi. Biktemni bo'lgan shundan da. Shab. Ya, shulay ayttirib, kelganingizga zo'r rahmat. Bir shilmag'iz. Rahmat. Ota olmadingiz deb haliga tabalarni men de esingizga tushiraman. Agarda egizda bildirasiz kelsa bu tabalarni, filarmoniyaga qo'yasiz kelsa zo'r qozonlarni, ularni olirga mumkin firmaning kibitlarida, internet kibitida bor. Firmaning kibitlarining adreslarini esingizga tushiraman. Ko'kmarada o'zlarining kibitlari bor. Qozonda 4 adres bo'yicha Pavlikina urama 114, Richard Zorga urama 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park savdo o'zagining birinchi qavatida kvartalda yashovchilar uchun Musin urama 23B, endi aviatuzilish rayoniga ketsangiz, unda Leningradskiy urama 27 adresi bo'yicha o'rnashgan haligi Ko'kmar metall savdo zavodining kibitlari, qozonlar talismanda, kastrullarmi, tobalarmi, shuyinlanmi, nirjaveykadan anda turli liniyalar bor. Kelasiz, aytgan bit bagajnik o'tirib qaytib ketasiz, bagajniging zo'r. Так что, xotiningga olib qayt. Seni xo'jabeklar o'zlari borib so'ydilar nihoyatda. Men u kibitga kirsam o'zimda endi. So'ylarga yaratam. O'zim endi 3 qozon oldim endi men undan. Mingina 4. Yarar. Bizda qonaqda bugun
Казан шәһәр филармониясе артистлары Рөстәм Насыйбуллин һәм Гөлназ Гафурова иделәр. Тагын нинди теләкләрегез бар безнең телевизион тамашачыларыбызга? Рәхим итегез. Сезнең теге сөйләре 1 минут слава. Барлык безнең караучы тамашачыларыбызга зур рәхмәт белдерәбез. Күпләребез аяз булсын, өстәлләребез мул булсын, исән-имин яшик. Имин дөньяларда яшәргә насыйп булсын һәм инде безнең Чулпан мәдәният үзәгенә рәхим итегез, көтеп калабыз. Мин киләчәкмен, сездә дуслар, килегез, йөрегез, концертларны карагыз, тамашалар кылыгыз. Әле ишеткәнемчә, яңа ел алдыннан без бит менә хәзер тиздән яңа ел бәйрәме шулай балалар өчен дә күп чаралар каралган сезнең әлеге Чулпан мәдәният үзәгендә. Дөрес бит? Менә шулай җәмәгать, әйдәгез, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.